бик авыр чорда да, бик авыр елларда да сәнгать мәдәният халыкка ярдәм иткән, халыкка терәк булган. Бу кичәгә татар зыялылары, җырчылар һәм журналистлар җыелган. Аларга Рәшит Ваһапов фонды тормышка аша торган проектлар турында сөйлиләр. Шуларның берсе Шәрык базары. Бу Төркия эстрада халыкларының беренче шундый зур фестивале. Төркия халыкларының аерым бер уртаклыгы бар иде. Казан элегелектән Шәрекне бөтен дөньяга таштырып торган. Безнең бу проектка кызыксыну бар. Ташкенттан Ялда төркеменең катнашуы билгеле. Иганәчелеккә дә игътибар зур. Бу атнада филармониядә кайсыгызның кулы җыл дип аталучы концерт узды. Онда җыелган сумма Донецкдагы милләттәшләребезгә юлланган. Акча андагы снаряд тиеп җимерелгән җәмигъ мәчетен төзекләндерүгә туплачак. Әлбәттә, ул 300 меңгә генә инде мәчет ремонтлап булмыйдыр. Әмма ләкин аның бит мораль ягы да бар иде. Ваһапов фестивале 2004 елдан бирле оештырылып килә. Ул татар мәдәниятен үстерү, мәшһүр татар җырчысы Рәшит Ваһапов исемен мәңгеләштерү, төрки халыкларының уртак мәдәни мирасын танытуга юнәлтелгән. Проектлар һәммәсе дә безнең булган байлыгыбызны, булган рухи байлыгыбызны, сәнгать осталарын күрсәтү булса, яңа татар җыры киләчәккә эшли. Бу инде безнең киләчәктә җыр сәнгате классика таба китер. Бу бик тә катлаулы авыр проект. Быел Ваһапов фонды мәдәниятне үстерү буенча федераль программада 10 миллион сумга якын грант откан. Халык җәүһәрләре Ваһапов фестивале яңа татар җыры проектлары яшь талантларны ачу һәм аларга ярдәм итү максатыннан үткәрелә ди оештыручылар. Шишмә нинди генә тирән булса да, аның суын эчәргә яратсак та, ул шишмәләрне чистартып, барлап тормасаң, эчүчегә тәмле итеп шушы суны тәкъдим итмәсәң, шишмәләр бер көнне үзен югалта. Менә шуның кебек халык җәүһәрләре дә, халык арасында булган, халыкның үзеннән үсеп чыккан талантларына, ягъни үзешчәннәргә без инде ничектер әһәмият бирми башладык. Фестивальдә халык җырларына, классик музыкага зур игътибар бирелә. Шундыйларның берсе яңа татар җыры конкурсы. Ул Татарстан президенты ярдәм белән үткәрелә. Быел конкурска 242 җыр кабул ителгән. Илдар Сафиуллин, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр көнне.